мәхәббәттә юк, хөрмәттә юк, ләкин парларга өйләнешергә туры килгән. Яки инде өйләнешкәч аңлаганнарлар мәхәббәте дә, хөрмәте дә булмавын. Бала бар. Бу очракта менә нишләргә һәм балага зыян салмыйча ничек әлеге мәсьәләне шишеп була? Әлбәттә, монда инде беренче фикер аерылышырга кирәк дигән фикер килә, ләкин аерылышу ул бик җиңел һәм җиңел юл дип әйтер идем мин. Аерылышканчы бер-берегез белән мөнәсәбәтне яхшыртып карарга кирәк. Белгечләргә барасызмы, өлкәнрәк кешеләрне күләк саласызмы, төрле юлларын, төрле ысулларны кулланып карарга кирәк. Ләкин сәяхәткә чыгасызмы? Анысы да булырга мөмкин. Әгәр дә инде сез чынлап та бу кеше белән мин яши алмыйм, мин аны яратмыйм, күрә алмыйм дип уйлыйсыз икән, бу очракта чынлап та аерылышырга кирәк. Чөнки мәхәббәтсез гаиләдә, хөрмәт булмаган гаиләдә бала өчен әйбәт түгел. Ул күреп үсәчәк, менә шушылай яшәргә дә була икән дип. Әгәр дә сез аерылышасыз икән, аңларга тиеш. Сез бер-берегез белән генә аерылышасыз, ир белән хатын. Шулай бит? Сез бала белән аерылышмыйсыз, һәм сез бу фикерне балага да җиткерергә тиеш. Мин һәрвакыт синең әтиең булып калам, мин һәрвакыт синең әниең булып калам. Син кем белән яшәвеңгә карамастан. Һәм менә бу очракта ир белән хатынга әлбәттә беренче чиратта үзләрен түгел, күпме генә үпкәләре булса да, беренче чиратта баланың мәнфәгатьләрен кайгыртырга кирәк. Мөмкин кадәр балага җайлы, уңайлы булсын өчен, менә авыр булмасын өчен, аларга сөйләшүне, тагын да шушы аралашуны яхшыртырга кирәк. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт.